Şundan da burunғы Sümbür yağı Tatar edebiyatı hem sanatı tarixine isimleri altın harfler bilen yazılgan şahslarını birgen sirek tübeklerin birisi. 20. asır başı yazıcısı Şamil Usmanov tırmış yolunun koybirçırı Sümbür yağı bilen beylengen. O fevral revolüsiyasına kadar Akşurinlarının Sümbür gubernasyasındağı Guriyevka toku fabrikasında isleysir bolup işley. Birinci revolüsyon işçiyenliginde ol naq mine şunda başlap jibere. Düşürü barışında men qarayım, uzaklap qarap tırdım. Şuшы Akşurinlarının toku fabrikasının divarlarına sıpap qaradım. Bu bitinde Şamil Usmanov'un da hatırlaytırgan qaysı sıxta işledi ekan deb oylandım. Barış rayını qaldı avlı mektebi oquşçuları Şamil Usmanov eserinden bir görünüşünü edebi xazine tapşırığı için maxsus hazırlaganlar. Hey, kaya barasın? Kilele biri. Hoş, İba. İşler biriga keldik. Şamil Usmanov'ni öğrenemiz biraz indi. Köbüsü biz klastan tış işlerde, nöroçkalarda, fakultativlarda anım bilen tanışabız. Ziyebaşı ağındağı muzeyda Şamil Usmanov işlegen çırda Akşurinlar neseline hem onlarının fabrika işçiyenligine qoğılışlı qaybir eksponatlarda saklanıp qalgan. Здесь уникальные предметы, это и стол Акчуриных, это и вся мебель, ну и товарищество Акчуринская производственная книга, которая уже 102 года, к сожалению, сохранился только формуляр книги, а самые учетные записи не сохранились. Әміне біз қазір Ульян өлкесінің Искі Қолатқы районы Искі Мастяк ауылында. Нәқ міне беріде 1889 жылының 2 августында шағир һәм язучы Сәғит Сүнчәлей дүнияға келеді енді. Birde o bir neçe yıl gına yaşagından soň onların ailesi әлеге авылдан көчүп китә. Әмма ләкин бүгенге көнгә кадәр авыл халкы Сәгыйть Сүнчәлей турында һәр төрле истәлекләрне күңел түрендә саклап яшиләр. Танылган шәхесләр туган, алар гомер иткән авылларда яшәүчеләр буыннан буынга сөйләп калдырган. Моңа кадәр бер кайда да язылмаган шактый гына кызыклы хәлләр турында да белергә була. Сәгыйть Сүнчәлейнең иҗатын өйрәнгәндә без балалар белән анарга анализ ясыйбыз, аеруча игътибар итәбез аның безнең якташ шагыйрь икәнлеген. Şiirlerine analiz yasaganda her vakitte de iktibar ettiğimiz jilli sözlerge, dialekt sözlerine, qaysıları Şuriyanın icatında o eteş, uyangaç, irtenşek degen sözleri mesela bir şiirinde, onun oğul turunda yazılganda. Ondan sonra Сәгыйть Сүнчәлейнең иҗатына ул шәхес буларак кем булган, инде әсәрләр язган иҗаты турында тукталабыз. Габдулла Тукайны өйрәнгәндә. Әдәби хәзинә тапшыруын төшерүдә Иске Кулаткы бистәсе мәктәпләрендә укучылар якташлары Сәгыйть Сүнчәлей язган әсәрләрне укып зур булышлык күрсәтте. Туган моңлы авыл, китмәс күңелдән күренешең. Кайгы, михнәт җырлый-җырлый шаулаган моңлы кышың. Язгы эссе көндә яуган ул сәрен яңгырларын. Сәгыйть Сүнчәлей безнең горурлыгыбыз. Гомумән Кулатка ягы күренекле шәхесләргә бик бай. Бездә бик күп шагыйрьләр, язучылар, төрле фән эшлеклеләре. Һәм без үзебезнең дәресләребездә сыйныфтан тыш чараларда менә үзебезнең күренекле язучыларыбызның иҗаты белән укучыларны таныштырырга тырышабыз инде. Һәм алар Сәгыйть Сүнчәлейнең иҗаты белән дә таныш. Тапшыруны әзерләүче иҗат төркеме Ульян өлкәсендә берничә көн эшләү дәверендә төбәкнең танылган шәхесләре турында моңа кадәр билгеле булмаган байтак кызыклы мәгълүматлары туплаган берничә тапшыру эшләделәр. Безнең тапшыруга керәсе геройларның биналары кайберләрендә сакланган, кызганычка аяныч хәлдә. Ләкин шунсы сөендерә, авыл халкы, җирле халык аларны бәләкәйдән үк, бәләкәй балалар үк бөтенесе дә беләләр һәм хөрмәт итәләр. Зөлфира Мөхәммәдиева белдергәнчә, әлеге программаларны язучылар үзләре туып үскән төбәкләрдә әзерләүнең төп максаты да ул тамашачыларга әлеге шәхесләр турында яңа мәгълүмат, яңа табышлар хакында сөйләү. Ә мондый тапшырулар әзерләү өчен борынгы Сөмбер төбәге менә дигән урын. Әдәби хәзинә иҗат төркеме Ульяновскида 2 тапшыру әзерләде. Шамил Усмановка багышланганы бу шимбә һәм якшәмбе көннәрендә ТНВ Планета һәм ТНВ Татарстан каналларында эфирга чыгачак.